Sizga ошондой посылка жибердилер. Ой, Алла. Мен кайсы менен асып кыркайык? Ким кыркала? Агай ярдам этер? Давай, агай. Айда. Агай хәзер ярдам итә. Тик-так. Туксынасында тик-так агай. Исенән алып сыгарыгыз әле, нимәләре бар икән? Ух ты! Исендә нимә ул? Карагыз әле. Вау! Нимә кие анда? Какой-то конверт. О, растерзали. Ну-ка. Что это? Ашама. Ол просто печать. Ол просто печать. Ух ты! Ух ты! Ой, конфетка! Где? Ну-ка ли. Исендә ялтырдары бар икән. Шарики. А кагыздарын тагы нимә кара ушунда? Исендә бармы иши? Нет. Помоги открыть. А мына инде ушуны кара эле. О, кара эле мында нимәләре бар. Конфетка другое. Ух ты, ну Фаягүл апай бизди кыйга толтырды деген. Айда, махина шуны кара, мен асып берем һиңа, яраймы? Так, андай тагы неме бар? Наклейка? Вот эти. Ух ты, наклейкалар. Уны неме? Вот. Уны неме? Это письмо Деда Мороза. Күрәт әле матур итеп. Ух ты, кана карайм әле. Мына безнең яңа ел, яңа сак килеп иткән. Мына бу вообще-то назарлыкы булган. Ай, телефонга, мына. Здравствуй, дорогой Назар деген. Бу бит Кыш бабай булган. Кыш бабайдан хат әле кайда югалган, бит. Ултыр. Это мой. Ай. Мы перепутали открытки. Ярай, не страшно. Здравствуй, дорогой Мой. Тут написано: поздравляю тебя с новым 2022 году и Рождеством. Рахмат дип әйтегез. Пока-пока. Пока-пока. Сәлам. Салям. Малайдар, һеҙгә ушулай посылка килде. Бит посылканы асып карайбыҙмы?